Торна белән төлке әкияте. Бер заман торна белән төлке дус булышканнар. Төлке торнаны үз өенә кунакка чакырган. Бер таба өстенә сыек кына кесә салып чыгарган да кунагының алдына куйган. Үзе дә шунда бергә утырган. Торна сыек кесәне никадәр чукаса да, томшагына бер ни дә эләкми икән. Төлке һаман аны кыстаган булып, "Сыйлан, кунагым, аша", ди. Үзе шул арада кесәнең барып ялагын да бетергән. Кунагы шулай ач торып калган. Шуннан торна төлкенең бу хәйләсен эченә генә салып, кайтып киткән. Шуннан: "Тукта, мин дә сине кызык итим", дип, ул да бер көн төлкене өенә кунакка чакырган. Бер тар гына чүлмәкнең төбенә бераз борчак салган да төлкенең алдына куйган. Үзе дә шуннан бергә утырып ашарга керешкән. "Аша, кунагым, аша. Ай-яй, син мине теге вакытта кесәл белән шәп сыйлаган идең. Ник бер дә ашамыйсың? Аша", дип кыстаган була. Үзе шул араның эчендә борчакның барын чукып, чүпләр бетереп, төлкене ач калдырган. Шуннан төлке мескен ни эшләсен? Торган да ди, үз ишеннән генә: "Бәйрәм ашы кара-каршы була икән", дип, мыштым гына үз өенә кайтып киткән.